Төркемнәр. Безнең без бала туганда аның хокуклары бармы? Яшәргә. Тагын нәрсәгә аның хокукы бар? Дустым, Сафиуллин Илназ. Башта кеше буенча, менә бала туды, ул нәрсәгә лаек? Әйе, яшәргә. Ә? Гаиләгә. Исемгә лаекмы ул? Ә? Исем, фамилиягә. Ул бөтен хокукларны нинди бер төркемгә туплап була? Шәхси, шәхси хокуклар язабыз беренче. Нәрсә? Нәрсә бар календарьда? Нинди дата? А? Президент. Президентмы? Кем безнең президент? Ә? КФУның ректоры кем булу, кем булды ул хәзер? Бүгенге көндә. Депутат, депутат. Депутатны кем сайлый? Халык. Ә? Халык сайлый. Сайлау ул хокукмы һәм бурычмы? Хокук. Димәк, без сайлабыз, без үзебезне сайлата алабызмы? Без президент була алабызмы? Депутат? Әйе. Димәк, ул хокуклар кайсы нигә керә, төркемгә? Шәхси тан нинди бар? Нинди юнәлешләр бар безнең? Сәя? Сәяси хокуклар. Язабыз сәяси хокуклар. Икенчедән, ә өченчедән, безнең тагын нәрсәгә хокуклар бар? Әйдәгез, бергәләп эшлибез. Диалог форматында. Образование, медицина. Ә? Ничек? Ял итү. Ул кайсы нигә керә ул? Дөрес, ял итәргә, хезмәт, мәгариф, ул безнең хокукларга керә. Анысын нинди төркемгә кертеп була? Юк, сәяси түгел. Әйдәгез, коллегалар. Хезмәт. Менә китап табылмагач авыр шул. Китап белән эшләп була инде яңа тема өстендә. Безнең тагын нинди, бик менә русча әйткәндә, нинди тагын важный направлениеләр бар? Политический тагын нинди бар безнең? Имущественный, ярый тагын. Социаль икътисад хокуклар сезгә танышмы? Ә? Димәк, шушы хезмәтне һәм мәгарифне кертеп буламы анда? Ә, коллегалар? Әйдәгез, мин сезгә булышам. Җитәме? Барысына да Ачтык. Китапларны ачтык, безнең темага кагылышлы теманы ачтык һәм анда сез бар да күрәсез. Әмис, карап алдыгызмы? Ләкин әйтмәгез, кайсы төркемнәргә керә. Ачтыгызмы? Менә безнең 16-нчы биттә анда төркемнәргә бүленгән хокуклар. Карап алыгыз. Ләкин әйтмәгез, хәзер без сезне практик эшкә күчәбез. Күрдек, карадыгызмы? Хәзер практик гамәлдә без сезне ул сорауга җавап бирәчәкбез. Мин сезне хәзер төркемгә бүләсем килә. Ике партия, без бит сәяхәттә без шулай бит инде. Мин Шагабудин Наҗми сезне сәяхәткә алып киттем. Хәзер безнең икенче тукталыш ул лаборатория. Лабораториядә нишлиләр? Экспериментлар. Без хәзер менә эксперимент апарачакбыз. Ләкин без бит инде ни кайсы тормышы, без инде җәмгыять белеме дөньясында бит шулаймы? Һәм мин сезне ике төркемгә бүләсем килә. Бер төркем Кадим исемле команда булачак төркем, ә икенчесе Җәдид. Нинди мин хәзер нинди сүзләр әйттем? Менә кем гарәп теле өйрәнәсезме? Ә? Өйрәнәсезме? Менә мин сезгә күрсәтәм дә әле. Менә бу нинди сүз? Ничек языла бу? Ә ничек укыла, ә? Кадим. Ә икенчесе? Җә? Җәдид. Тәрҗемәсе кем белә? Җәдид яңа, либераль, ә кадим искене яратучы, консерватив. Кем буласы килә кадим? Альтернатива, кулны күтәрегез. Ә җәдид барыгызга да ямар өстендә. Шуңа күрә мин барыгызны чакырам, бер төркемне чакырам монда. Үзем янына килегез, килегез. Бастык, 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 бастык. Хәрәкәт. Мин янында килегез. Монда ваемсызлар шул. Я. Ике. Килегез, килегез, килегез. Мин, барыгызга күрегез, барыгыз мине. Ачык әйтәбез, булышыгыз миңа. Хәзер монда махсус документлар. Һәрберсен истә калдырабыз. Кайсы төркемгә бүленгәнен без сезнең белән сезгә нәтиҗә чыгарабыз. Так, истә калдырабыз. Бар да күрәме? Димәк, барабыз, бу нинди документ? Кайсы нигә? Ага. Кайсы бурычка хокукка керәме? Бурыч истә калдырабыз. Димәк, кайсы документ? Ә? Әйе, без белем, нинди тел, әле нинди белем? Нәрсә язылган аттестатта? Без Әйе, основной. Димәк, бу безнең нәрсә? Хокукмы, бурычмы? Әти әни өчен бурыч, ә сезнең өчен? Бурычта шулай киттек. Бу нәрсә? Погоны, димәк, нәрсә белән бәйле? Әйе, дөрес, молодцы. Шәхси. Мумтәз. Мумтәз ничек була гарәпчә? Бик әйбәт, отлично дигән сүз. А, бурыч. Бурыч. Игътибарлы булыгыз, интәбигу. Бурыч. Социаль икътисадка нәрсә керә? Социаль икътисадка керә безнең нәрсә? Нәрсә, нәрсә алырга? Медицина. Медицина буенча дөрес. И тагын соңгы бу нәрсә безнең? Конституция саклана безнең. Нәрсә язылган да безнең Конституциядә? Законнар. Хокук бурычны өйрәнергә. Молодцы. Бик әйбәт. Бик әйбәт. Утырабыз, утырабыз, коллегалар. Лабораториягә сәяхәт оештырдык. Димәк, безнең коллегалар миңа булышыгыз. Өченче төркем кайсы нинди язу була? Социаль икътисад. Дүртенчесе. Мәдәни. Мәдәни. Безнең әгәр дә вакыт калса, мәдәни буенча мөхтәрәм җәдид төркеме миңа бер җавап бирегез әле. Кайсы безнең нинди хокуклы мәдәни хокукларына керә? Юк, юк, игътибарлы булыгыз. Мәдәни. Сәнгать. Сәнгать. Сез тормыштагы мисаллар китерегез, тормыштагы. Театрларга йөрү. Ә? Театрга йөрү тагын? Музей. Музей. Концертларга. Ул хокукмы безнең? Хокук, ярар. Хәзер сезнең белән без яңадан кайтабыз. Үзебезнең гасырга. Һәм кайтыр өчен без сезнең белән поездга утырабыз. Поезд тавышларын чыгарабыз. Шул вакытта без сезнең белән хәрәкәттә булачакбыз. Коллегалар, мөхтәрәм, бастык. Бик гади күнегүләр генә. Мин күрсәтәм, сез кабатлыйсыз, яме? Аннары бергәләп эшлибез. Китте. Елмаябыз. Тиз, тиз, тиз. Молодцы! Утырабыз, коллегалар. Хәзер искә төшереп алыйк әле. Без сезнең белән бурычларның һәм хокукларның тарихын өйрәндек. Аның асылы кайдан килде? Дәфтәрләр белән тулган китаплар була, миңа җавап бирегез. Әле менә китаплар булды. Безнең бурычларның һәм хокукларның кайдан килүен, тарихы турында сөйләп китсәгез бер ике җөмләдә кем сөйли ала миңа? Кайсы дата безнең? 1948 Сөләйман, син шул хәтле Ризаэддин Фәхретдинга ошагансың. Сез бит коллегалар бит инде. Я миңа җавап бир әле, менә 1948 ел 10 декабрь нинди ул безнең вакыйга, безнең тарихта? Декларация прав человека. Әйе, дөрес. Тагын утыр, Ризаэддин әфәнде. Так, миңа хәзер тагын кем җавап бирә ала? Тагын нинди, ни өчен шушы дөньяда шу белән бәйле булды декларация чыгару, нинди зур коточкыч вакыйга булды? Каюм Насыйри. Чөнки разбой булган инде. Нинди? Нәрсә булды? Нәрсә булды? Разбой нәрсә булды безнең? Нинди сугыш булды? Бөек Ватан сугышы булды. Димәк, безнең кем миңа әйтеп чыга ала, кайсы нинди хокукларны төркемнәр, төркемнәргә бүлеп була? Кешенең, гражданның хокуклары. Әйе? Шәхси хокуклар, сәяси хокуклар һәм мәдәни хокуклар. Мәдәни хокуклар. Ярар. Так, утырабыз. Хәзер тагын өстендә Зилә, матурым, бас әле. Нинди хокукларны беләсең син? Шәхси, социаль. Шәхсидә нинди мисал китерә аласың? Шәхси хокуклар нинди беләсең? Гаилә. Яшәү. Әйт, үзе әйтсен. Гаилә. Ага, гаиләдә үсүеме? Ярый, тагын калган әйтеп чык әле. Гаилә. Юк, юк, шәхси, сәяси. Социаль икътисадлар. Ха? Ха? Мәдәни. Ага. Так, утыр, молодец, Зилә. Тагын кем миңа өсти ала? Шушы сәяси хокуклардан нинди мисаллар китерә аласыз? Ярый, бүтәнчә сорау бирәм. Бурычлардан нинди бурычлар мисал китерә аласыз? Без сезнең практик гамәл үткәрдек. Армиядә. Ә? Армиядә хезмәт итү? Юк. Законнарга. Законнарга. Законнарны үтәү һәм аны белү тагын. Налог. Налог түләү. Молодцы, дигән. Истә калдымы? Димәк, эшкә күчәбез. Ише, мин сезгә бирәсем килә ике фрукт, өч фрукт. Алма, груша һәм апельсин. Апельсин була безнең бишле, алма була безнең дүртле, груша була безнең нәрсә? Кем тели? Алма. А, алма бит безнең ниме? Кем тели? Кулны күтәрәбез. Бишле. Ә? Әйе, бишле. И өчен язабыз, и өчен. 21 битнең име? Ише, рубрика үзебезне тикшерәбез, беренче һәм икенче күнегүләрне язмача эшлибез. Әйе. Кем тели дүртле? Бар да телиме бишле? Ярый. Шуннан соң соңгы бер тукталышка килдек. Безнең соңгы тукталыш исеме метро Яшьлек. Кайда әле безнең? Ә Казанда безнең якын-тирә нинди метро? Кайсы метро станциясе беләсез монда иң якынча? Яшьлек. Менә без метро Яшьлек остановкасына килеп җиттек. Хәзер монда калдырырга кирәк пожелание. Әгәр дә сезгә дәрес ошамады, аяк белән дөбердибез. Әгәр дә дәрес ошаса, сезгә кул белән чабабыз. Сезгә дәрес ошадымы? Кемгә дәрес ошамады? Игътибарыгыз зур рәхмәт һәм кызганычка презентация ачылмагач, мин сезгә бер китерәсем килә. Гарәпчә әйткән афоризмны, ул Альберт Эйнштейн әйткән. Суәл, суәл дигән, менә сорау дигән нәрсә. Менә сорау ул максатка ирешү. Мин сезгә телим барыгызга да сораулар һәрвакытта бирергә. Сораулар күбрәк булсын җавапка караганда. Һәм ул вакытта гына сез җәмгыять белемен яхшы өйрәнәчәксез һәм тарихны өйрәнәчәксез. Игътибар өчен бик зур рәхмәт. Дәрес бетте. Сау булыгыз, балалар.